Күзләр күңел көзгесе. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Җанлы сөйләм, ихлас аралашу күзгә күз карашып тапшыруында. Һаваларда оча ике аккош каурыйлары җилгә коела. Бу җыр күпмеләребезгә таныш халыкларыбызның яратып җырлаган җырларының берсе һәм шундый җырлардагыча кемнәр генә пар аккошлар кебек бәхетле буласы килми икән. Ләкин инде, ни кызганыч, сайлап-сайлап кына Аллаһы Тәгалә парларга аккош бәхетләре, аккош мәхәббәтләре бирә. Бар арада шундый матур парлар. Туган телнең бүгенге кунаклары шундый матур парлардан тора, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Һаваларда оча ике аккош, каурыйлары Җиргә коела. Янып сөйсәң күңел канатлана, Мәңге талмас кебек Тоела. Янып сөйсәң күңел канатлана, Мәңге талмас кебек Тоела. Ай, афарин, нинди ләззәтле минутларда саулармысыз дип эндәшәбез үзләренә, кунакларыбызга һәм сезгә. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Мин аның авторы Зифа Нагаева. Бүгенге бергәлекне җылы итү тантанасын күтәреп, менә шушы җыр белән беренче соравымны ишеттерәсем килә. Аннан алда, әлбәттә, ничек килеп җителде? Җәвит, Зөлфия. Сөйлә, матурым. Аллага шөкер, менә чөнки туган якка бу килеп җитү түгел, без кайтып җиттек дип сөйләшәбез. Аллага шөкер, исән-сау, менә кош баласы кебек, менә ике аккош кебек йөзеп кенә кайттык. Син йөзеп кенә янда гына утырып кайттың. Мин беләм ничек кайткан руль артында. Шуңа күрә Аллага шөкер, исән-сау кайтып җиттек. Сезнең белән күрешүебезгә чиксез шатбыз. Чыннан да, бер күрешү үзе бер гомер, Аллага шөкер. Җәвит хәтле Җәвит ничә ел минем белән аралашып, бүген беренче тапкыр сезнең белән дип сөйләшә башлады. Хәтердә калдырыгыз, дуслар. Хәзер үк инде бүтән булмаячак икенче минутлардан бу син инде, Җәвит. Интектермик халыкны, болар эреләнеп киткән микән әллә диярләр. Җәвит, Зөлфия, сез чынлап та инде шулкадәрле якын аралык, безнең иҗатта гына түгел, болай да сәнгать юлында Гомер юлында бергә атлап, безнең күзгә күз карашып тапшыруы күз белән күз генә булгач, әле сезгә кадәрлек һәрвакытта берәр сыңар килгән кунакларыбыз белән барды. Бүген инде менә шул яңа елда кул артыгыз җиңел булсын әле, парлап килгән кунакларыбыз баетыр бу тапшыруыбызны. Әлбәттә, сезгә карап, бәхет турында сөйләшеп алып киттек. Шундый сорауны бирим әле. Ирне ир иткән дә хатын, хур иткән дә хатын, монсы Җәвиткә. Син ничек аңлыйсың моны, Җәвит? Һәм инде хатын бәхете ирдән дигән төшенчәне Зөлфия ничек аңлый? Гомумән, шул турыда. Зөлфиякәем, әйт әле, хатын бәхете ирдән дип әйтәләр, шул дөресме, юкмы? Менә мин алай дип әйтмәс идем. Менә мин үзем ике ул үстергәчтен, менә шул кадәрле малайны, улларыңны өйләндергәндә бик авыр икән ул. Чөнки кеше кулына тапшырасың ир баланы. Ир кешенең бәхете хатын-кыздан. Хатын-кыз булган булса, тормыш барачак. Хат, һәрбер гаиләдә 95 процент хатын-кыздан тора. Ә 5 проценты ирдәнме? 5 процент кына ирләрдән. Шулай, мин килешәм. Менә мин Аллага шөкер, менә бу сүзләрне улларыма да әйтәм. Чөнки ике малай җитди. Инде э, олысы Аллага шөкер, киленебез акыллы, уңган, гаилә җанлы, нәкъ менә Зөлфиягә әнисенә ошаган. Шуңа күрә дә туган көннәребез туган көннәре дә бер. Шуңа күрә бәләкәй малайга да бер генә теләк. Менә шушылай. ирне аңлый торган, балакаем сине аңлый торган, әниең кебек гаилә җанлы, бала җанлы хатын-кызның бөтен булганлыгы шуннан күренә. Шуңа күрә без ярый да менә миңарга бер гади авыл малаена шушындый матур уңган хатын Зөлфия насыйп булган. Һәм мин шатланып бетә алмыйм, Аллага шөкер, теге дивана хатыным мактар ди, шуңа күрә алай түгел, әмма ләкин мактап утырыйм әле бүген. Карагыз әле, күпме карасаң да, күпме аралашсаң да туеп тора торган түгел болар. Искитмәле. Әйтерсең дә әлеге вакытта Туган телнең пәрдәсе генә ябык булган да сәхнәдә Җәвит белән Зөлфия. Тормышта да шулай, тапшыруга килсәләр дә шулай. Зур бәхетнең ияләре сез. Аллага шөкер. Күзаллап тора бөтен тамашачыларыгыз. Инде дә безнең бүгенге матур сөйләшүләребез өр-яңа елда, Зөлфия. Сез бит бик зур матур яңалыклар белән кердегез. Яңа елга. Шул турыда бәян итик әле. Ул зур гына дисәң, шул чаклы сөенечле яңалык ул. Тагы да бит артабыз, Аллага шөкер. Минем әни һәрвакытта әйтәдер, бер башым 18-гә әйләнде дия торган иде. Менә минем дә инде хәзер 17 елның 4 сентябрендә менә тагы бер олы улыбызның улы туды. Сәет дип исем куштык. Бу тагы бер Шакиров дөньяга туды. Менә бу безнең нәселнең артуын күрсәтә инде Җәвит. Бу җөмләңне тагын бер тапкыр кабатла, җаным. Тагын бер кабатлыйм, менә Җәвит ике тапкыр бабай булды инде хәзер. Картәтәй безнең якта. Картәтәй, нәнәй диләр. Аллага шөкер, Аллага бик шат. Мин дә ике тапкыр нәнәй. Җәвит тә. Инстаграмнарда карыйм, Зөлфия кайда йөри торгандыр шул вакытта, әле оныгы белән ни карасаң гастрольләрдән кайт, кайчан ара алар өлгергән, һәр вакытта яки инде уен, ниндидер майданчыкларда оныгы белән. Беренчесе хакында сүз бара. Икенче җирдә тагын ул кайда туган көндә ул аның янында, тагын кайларда аның янында. Бу инде картәти вазыйфасын шул кадәрле бирелеп, Чын ихлас картәти булып йөри инде. Зифа, менә кичә генә телевидениегә киттем. Име төшерергә, съемкага киттем. Зөлфия, мин әйтәм, Уфага барасы бар, туган тел тапшыруына төшәсе бар, синең тапшыруга киләсе бар. Бар кибетләргә чык, әйберләрне ала тор, җайлый тор, юлларга әзерлән. Чыгып киттем, кайттым кичке сәгать 9-да. Бу бер кая бармаган, оныклар килгән ие, шул бәләкәй онык белән әйме, Җәвит бер кая бара алмадым, магнит кебек үзе кырыннан җибәрми ди. Беренче онык тугач, мин инде бүтән баланы ярата алмам кебек иде. Чөнки ул ике ул үстергәннән соң кыз бала бигрәк тә безгә уенчык курчак кебек булды. Шуннан соң мин әйтәм, хәзер икенчегә бәбәебез булырга булырга тиеш, Алла боерса, дип балалар шатлыклы хәбәр әйтергә кирәк. Эй, балалар, үпкәләмәгез инде. Әгәр мин ул баланы ярата алмасам, дигән идем, куркып, чөнки шул кадәрле яратам кызыбызны, Самирамны. Монысы бигрәк тә тәмле. Мин әйтәм, син бигрәк балам магнит кебек. Әйдә сине холодильникка гына ябештереп куйыйк әле магнит урынына, дим. Кырыннан китеп булмый. Берничек. Шуңа күрә ул менә үзең бит шулай дип язгансың, Зифакаем. Баламның баласы балдан татлы дип. Бу бит бик дөрес сүзләр. Һәрвакыт син әйтәм. Сәетне ни өчен яратасың ныграк? Җәвиткә ошаган. Миңа ошаган. Әгәр холык-фигыль дә Җәвиткә ошасамы, димәк, шундый дәвам булачак. Сезнең ике бала бар икәнен беләләр. Менә мин э, теге кассадан ераклашмыйча диләр бит урыслар. Шуның кебек э, шул оныклар тирәсендә әйтик әле. Олы улыгызның без гаиләле булып киттеләр. Алар башка һөнәр белән матур булып эшләп киттеләр, яшиләр. Э, пыр тузып чыгасыз матур иттереп. Ә менә кечесе Кечесе, уйламаган җирдән генә, мин инде азрак чамалый идем, чамалый идем. Менә әле узган елда гына сәхнәдә чынлап күренә башлады, пәйда булды һәм җырлый башлады. Яшьләрчә алымда, яшьләрчә юнәлештә. Хәтта кайберсеннән ишеткән бар, ул әйтүеннән дип әйткән, әнием белән әтием бик үк теләмәделәр дә җырлаганны дип инде. Менә аның хакында әле, Искәндәр хакында сөйләп китик әле. Җырчы кеше әйтсен әле. Менә җырчыны ничек тәнкыйтьлиләр име, шуңа күрә Зөлфиянең фикерен монда тыңларга кирәк. Миңа бу бик ят әйбер булып тоелды. Чөнки мин үзем гомерем буе яратмадым моңсыз җырчыларны. И моның жанр да шундый бит. Рэпер дип атала. Рэп. Шуңа күрә мин аны гомумән аңламадым ул жанрны. Гомер буе аңламыйм. Улым, мин әйтәм, әйдә син җырлама, син шигырьләр гына яз. Кирәкми әйдә. Синең кебек җырчылар болай да күп. Әйдә сәнгатьне кирәкми ботама дип. И, балакаемның. Һәрвакыт әйтәм инде менә сүзләрне шәп яза. Сүзләрне шәп яза, сүз дә юк. Ул бит күптән яза инде шигырьләр. Җырлама, улым, кирәкми дип. Шулай дигән саен җырлый. Юк, әни син, син миннән көнләшәсең. Менә беләсезме, бу бит теге э, икенче поколение диләр. Әйе, Менә аларның буыннары, бу буын яшьләр буыны икенче төрле. Бәлки без аңлап бетерми торганбыздыр бит. Бәлки шулай тиештер дә бит. Аңларга кирәк, аңларга кирәк. Менә мине инде күп кешеләр, артистлар арасында да тиргиләр инде, Зөлфия, нишләп балага шулай дип әйтәсең, ярамый. Мин инде үзем гел, мин бит әйләндереп сөйли белмим. Миңа туры. Турыга. Турыга. Чөнки мин әни кеше. Мин баланы туктатырга тиешмен, кирәк икән вакытында. Юк инде, мин хәзер үзем көлеп кенә карап торам инде. Яра, мин әйтәм, бу вакытлыча. Улым, мин әйтәм, бер 3-4 елдан соң син әле үзеңнән-үзең көлерсең әле, мин әйтәм. Әле бу яшьлек. Кара әле нинди итеп, хәтта шундый сүзләр белән аның. Шулай димен. Әле бу яшьлек белән генә син әле, улым, аңлап бетермисең. Яра, мин әйтәм. Үзең туйгач туктарсың әле, дим. Юк, хәзер инде юл куйдык. Үзебез дә ярдәм итәбез, килешәбез. Хәзер инде безнең өйдә, әгәр дә без өйгә кайтып та керәбез, 100 эшең 100 якка кырылып ятмаганмы, аның инде килеп, әти, тыңлап кара әле, әни, тыңлап кара. Ну бит инде, улым, вакыт юк дип әйтеп булмый. Кичә генә шулай кайтып кердем име, һаман үзенекен, әти, менә моны тыңлап кара. Әти, менә моны тыңлап кара, әни, менә моны тыңлап кара. Бик яхшы бит, Җәвит. Бар бит. Менә төтен инде күзгә керә. Ул бит этлек уйлап, урам буенда йөргән бала түгел. Шунысы өчен дә сөенәбез, үзебез дә. Чөнки көннәр буе өйдә бит, бүлмәдә шигырь яза. Ярат мине, ярат, күзләремә карап, барлык сагышларны тарат, әйдә тарат. Ярат мине, ярат, күзләремә карап, барлык сагышларны тарат, әйдә тарат. Алкышлар аңа, беренче алкышлар, ул гел күңелдә кала торган алкышлар, аерым алкышларын тамашачыларыбыз кәефен күтәрергә, аны канатлы итәргә озата торган концертларда чыгышлары булсын. Җәвит, Зөлфия, сезнең белән кайсы якка керсәң дә, бик кызыклы әңгәмә булырдыр, чөнки сез бигрәк тә икегез дә кызыклы шәхес. Ничек сез бер-берегезне, менә әгәр дә әйтсәм, инде без беләбез инде аларның Чакмагышныкы икәнен, икесе дә. Миңа хәтта Зөлфия, син бездән кайда тудыгыз, кайда таныштыгыз дип сорама инде, ди инде. Юк инде, иптәшләр. Сорый, сорап торасы юк, беләбез ул турыларда, ләкин башка кызыкларыбыз да җитәрлек. Инде э, бер-берегезне тулы итә торган сәнгатьне аерып та куеп булмый, ләкин аерым да юнәлешләрегез. Әйтик, Җәвит безнең җор сүзле, үткен телле, юмор остасы. Кайбер вакыт шулай әйтеп куя, авызың ачык чакта ачык кала, ябык чакта бүтән ачылмаслык булып. Ә Зөлфиянең әле иҗат гомерендә, аеруча соңгы елларда дип әйтәсе килә, бик яктырып китте ул, үзаллы итеп, матур итеп җырлар иҗат итеп халыкка ишеттерә башлады. Гәрчә инде ул безнең дә, башка авторларның да җырларын матур итеп җырлап барса да. Менә үзең хакында үзең әйтеп үт. Бүген үзеңнең иҗатың җыр җырлап иҗат иткән түгел, ә үзең иҗат иткән җырларың хакында, Зөлфия. Уфада укыган чакта беренче курста Резеда апа безнең сольфеджиодан укытканда, менә килдек тә шулай дәрескә, без бит инде авыл балалары, беренче музыкаль грамотага өйрәнә генә башлаган балалар. Һәм безнең училищеда шунысы кызык, һәрбер бүлмәдә фортепиано тора иде. Общежитиедә. Безгә инде дәрес хәзерләп килергә кушты, бәләкәй генә көй язып килергә. Мин бит инде хыялыйрак бит инде, без бит инде акыллы кешеләр түгел, дөресен генә әйткәндә, артист бит инде ул. Үзегез эмоция көчле, әйткәч эшләргә кирәк. Мин кайттым, минем кулымда, мин бәләкәйдән үк шагыйрьләрнең китапларын җыядыр идем, шигырьләр яратадыр идем. Әнгамәт Набаевның китабы тора минем фортепиано өстендә. Ачып җибәрдем дә, иң беренче шигырь булып Ромашкалар шигыре килеп төште. Шул чаклы матур шигырь әй бит, шул чаклы матур шигырь. И шунда ук көй туды. Мин полный бер җыр язып килдем икенче көнне дәрескә. Шушыннан башланды да ул ничектер бер тын тукталды. Мин оялдым. Мин бит җырчы. Мин бит җырчылыкка укырга килгән кеше. Ничек инде мин композитор? Композитор бит ул икенче профессия кешесе булырга тиеш. Аның өчен укырга кирәк бит дип Уйлап, ничектер ул вакытта йомылып калды бу нәрсә минем. Ә мин ул җырны җырлап йөрдем. Җырлап йөрдем, үземнеке дип әйтмәдем бер вакытта да. Шуннан кире менә моннан 12 ел элек безнең гаиләбезгә авырлык килде. Бер туган апам үлеп китте. Апам үлеп киткәч, бик каты мин бер ярты ел бер кеше белән сөйләшмәс булдым. Менә ничектер менә йомылдым үземә, Җәвит белән дә сөйләшми башладым. Шул чаклы авыр кичердем әй бит. Шуннан соң Флария апа Терегулованың шигырь китапларын укып утырам. Һәм шунда Эх, яшисе килә дигән шигырь килеп чыкты. Бик матур. Ачтым. Минем шушылай әй бит, яшәсем килмәгән вакытлар иде әй бит. Мин шунда яңадан шушы шигырьне укыгач, көй туды. Яңадан җыр яза башладым. Яңадан шундый күп җырлар яздым шул вакытта. Ачылып, яңадан яши башладым. Менә шуннан соң менә юбилеема шушы җырларны җыеп, китап чыгардым. Тамашачыларыбызга да күрсәтеп алыйк әле. Син яфрак, ә мин чәчәк дип атала бу Гөлшат апа Зәйнашеваның махсус безнең өчен язган шигыре иде. Һәм бу китапта минем бөтен җырларым да ноталар белән керттем. Балалар мәктәп өчен бик яхшы. Балалар өчен дә, яшь җырчылар өчен дә өйрәнергә җайлы булсын дип. Чөнки без бит үзебез теге һәрбер җырны Элек-электән үк классик композиторларыбызның җырларын нотадан өйрәнеп җырларга өйрәнгән. Күңелемне һаман еллар буе Син биләдең шиңмәс гөлләрдәй Сагышларны хәзер эзләмимен Калсын алар узган көннәрдә. Инде дә шундый матур юнәлештә барганда хәзер инде Җәвитнең үзенә сорау бирәсе килә. Җәвит, син менә бер карасаң, сез бер төсле булып китәсез. Аерылгысыз булып китәсез инде. Менә иҗатта да, гомумән, э, гади тормышта да мин күргәнем бар бит инде күп тапкырлар. Икенче карасаң, син гомумән Зөлфиягә бөтенләй тәңгәл булмаган холыклы кеше кебексең. Син, синдә юмор, ул җитди. Ул болай да җитди. Үзе әйтмешли, ул сүз әйтсә туры. Аның шулай, син бөтенләй икенче, гамәлдә икенче кешесең син. Э, шундый икенче хисле кебек, икенче холык-фигыль, теге э, бәрелеп сугыла торган җилбәзәк кеше дип әйтмәс идем мин сине. Синең әйткән юморда Андый чакларым да бар. Бәлки, бәлки, ансын үзең әйтерсең, ләкин инде миңа бик килешмәс инде бүген килеп Җәвитне студиядә хурлап утырырга чакырмадым ич инде. Ләкин теге һавалы ниндидер э, ир-егетләргә мин сине бер дә тиңләмим. Ләкин син бөтенләй шул аңладың инде. Синдә менә бу юмор хисе. Син укый укый укып теге укып белем алганнан гына гастрольләрдә йөри йөри ничектер үзеңне таптыңмы юмор юлында? Әллә синең нидер сәләтең укыганда кечкенәдән күрендеме үзеңдә менә үзенчәлекле шушы халәт? Менә э, гаиләдә икең дә шук булса яшәү шулай ук бик авыр булыр иде. Гаиләдә бер җитди, бер шаян кеше булса, тормыш матур бара. Менә мин шаянрак, но мин тормышта шаян түгел. Мин сәхнәдә шаян. Мин тормышта э, урыны белән генә шаяртырга мөмкинчелегем булса, шаяртып алам, әмма дә ләкин Зөлфия инде ул җитди буларак, ул һәрвакытта да мине контрольдә тота. Но шаянлык, әгәр дә шаяра белмәгән кеше шаярса, ул урынсыз була. Ул шаяру ул канда булырга тиеш. Кайда көлергә икәнен белми утырасың. Әйе, әле утырасың, кайда көлергә икән монда, нәрсә дип әйтте. Шуңа күрә үзең дә юмор, шутка, шаяруны аңлый белгән кеше булырга. Юморның философиясе бар. Шулай. Җәвиттә бар. Шулай. Аннары бит э, менә минем язмыш бер дә шаяру күз алдына китерә торган язмыш булмаган. Мине күргәннәр, аны инде монда сөйләп тормыйм, кәефен төшермим, әмма дә ләкин миңа журналистлар сорау бирәләр. Шундый язмышлы кеше, күпне күргән, күпне кичергән, име, каян сез шаярырга шулкадәр ни табасыз? Ә бит тормышның матурлыгы шаяра белүдә. Әгәр дә без бөтенебез дә име сәхнәгә чыгып та гел э, җылата торган әйберләр сөйләсәк, гел теге моңсу әйберләр сөйләсәк, э, тамашачылар да э, уйларлар инде, нәрсә инде бу? Менә мине тамашачы күнеккән хәзер. Мин сәхнәгә чыккач, анда елмаерга кирәк, көлергә кирәк, шаярырга кирәк. Чыгу белән безнең авызлар менә монда килеп җитә. Авыз колакта, колак еракта булырга тиеш. Шуңа күрә дә урынлы шаяру булырга тиеш. Аннары инде укыган вакытта да э, Сәртамак культура агарту училищесында укыган вакытта шулай ук э, студентлар арасында шаяру бар бит. Ну, Минем бергә укыган җегетләр, кызлар инде белгәннәр дә, сизгәннәр дә, шаяртырга ярата торган идем. Этлек эшләргә ярата торган, шаяртырга ярата торган идем. Кызлар белән сөйләшкәндә дә, алар безне кунакка чакырганда да, һәрвакытта да мин үзәктә, мин э, шаярга тиеш, мин табынны алып барырга тиеш. Инде башка кеше ул тәгаенләнгән булса да. Менә минем шул вакытлардан килгән, менә шушы шуклык, Шушы шаяра белү һәм инде менә бүген ул как минем профессиягә кереп киткән. Бүген бөтенләй төп һөнәрең. Төп һөнәр. Бөтенләй синнән башка сезнең концерт репертуары, аның сценар ягы бөтенесе килеп җиткән булса да синсез күз алдына китереп булмый аны. Но хәзер Зөлфия дә шаярырга өйрәнде минем белән яши яши. Шулаймыни? Әйтә бит. Шулайдыр шул. Зөлфия сәхнәнең кайбер вакыт артында, Җәвит сәхнәдә чакта яки анда артистлар арасында йөргәндә кайбер вакыт үзем ишеткәнем бар әйткән инде. Без көләбез, без елмаябыз Җәвит сөйләшкәндә бит инде Зөлфия инде, Уф, Аллам, менә мин шуның белән яшим дип. Шулай әйткәнең бар, үзең дә беләсең. Арып та китә торгандыр инде, мин әйтәм, Зөлфия гел генә кеше, кеше бит инде шуннан уйлый инде теге Теге яклап, бу яклап бит инде гел. Шуннан Зөлфия әйткәч, мин хәтта уйлап куям, беләм бит ничек яшәгәннәрен, чын-чынлап та, мәхәббәттә, бәхеттә. Кит, Зөлфия, алай дип әйтмә, кеше чынлап Җәвиттән арыган, туйган дип әйтеп уйлап куярлар дип үзем әйткәнем бар. Зифа, менә бар шундый гаиләләр име? Мин инде аларга көлеп, мин әйтәм, иреп сөйләшми торган. Мин әйтәм, синең хатыныңнан да бәхетле кеше юк. Нишләп? Потому что син сөйләшмисең, мин әйтәм. Ә Зөлфиянең мине туктата алмый, кунакка барса да, мин, мин сөйләргә яратам. Юк, нишләп син гел үзәктә булырга туктап тор, әз генә туктап тор. Но миндә андый гадәт юк. Но туктыйм, вакыты җиткәч. Но әгәр дә сөйләргә мөмкинчелек бар, я мин сөйлим. Димәк, инде менә без уйлаганнар, сөйләгәннәр. Синең ул йөземе булган инде электән. Барыбер авыр, без инде үгәй әни белән дә үскәннәрне беләбез, җырларыңда син аны чагылыш таптырдың. Э, син, син инде теге гел елмаеп торганда да кызыксынучыларыбыз, менә мин генә түгел, тамашачылар беләләр язмышларың да җавит. Ләкин син үзеңнең юморың белән, үзеңнең үткән э, сагышлы заман, әрнүле вакытларыңны гына басмыйсың, син бөтенебезне дә яктыртасың. Син йөзләребезне яктыртасың һәм без бик чынлап та сине яратабыз. Рәхмәт. Чынлап та, бу инде артык итеп әйтү дип э, уйламасыннар тамашачыларыбыз да. Инде сезне икегезне менә бер ябештереп куеп сорау бирәсе килә, бер аерым бирәсе килә. Бергә сез гел. Чынлап та менә булмадымы шундый еллар? Ничә ел булып китте әле яшәгәнегезгә? 30-дан артты инде. 30-дан артты. 30 елдан артык. Төнлә бергә, көндез бергә, гастрольдә бергә, кайда да бергә. Туеп киткән чаклар булмады. Бармы шундый чаклар? Дип менә. Юк, Зифа, беләсезме? Туктап тор, мин дә әйтим әле дип. Әйе, Зөлфия әйткәч уже әйтер урын калмый. Син әйт башта җәвит. Беләсезме? Безгә килсәләр балалар, внучка мине беркемгә бирми, минем белән йоклый. Хәзер Җәвит әйтә, мин бүген кем белән йоклыйм инде? Мин әйтәм, ярар инде, урын юкмыни безнең өйдә йокларга, мин әйтәм. Самир килсә, бу чирли башлый. Шуннан внучка әйтә инде, картәтәй, син әнә идәндә җыкларсың, безне охранять итерсең, ди. Шуннан кире, юк, юк, картәтәй, идәндә ятма, син хырлыйсың. Алай да ярамый. Алай да ярамый. Шуннан соң, менә һәрвакыт Шушылай внучка безне аера, ну, килеп идәндә булса да ята ул кырда. Идәндә ята шунда. Мин балаларны да шулай тәрбиялим. Ай, Улым, мин әйтәм. Күзләр тидермәсәк ярар иде бүген. Мин болай әйтеп утырам Без болай да беләбез инде шулай икәнен. Димәк, инде бер вакытта да андый булмады икегезнең арада. Туйдым дип аны Аллаһы Тәгалә ишетә күрмәсен безнең сөйләнеп утыруларыбызны. Шуңа күрә безнең беркайчан да ялгызыбыз гына тапшыруга да килешәбез. Шуны мин сорарга, ялгыз концертка барганыгыз бармы? Э, мин аны әйтмим инде юбилей үткәрергә фәлән, бәлки анда болай гына барганыгыз бармы сез ялгыз концерт куярга берәр җиргә? Менә көләләр инде, кара нәрсә сөйләргә уйлыйлар икән. Мин өйдә генә калыйм әле бүген, дип бер көннән өйдә калып, төрле хәйләләр табып, Мин әйтәм, ярар инде, бар инде үзең генә дип моны җибәргән идем Тинчурин театрына. Үзенең однокурсницасының юбилеена. Хәзер бу миңа шул, син мине килеп ал инде. Килеп ал, мин әйтәм, мин күренеп Килеп алмасаң, кайтмыйм. Кайтмыйм, мин әйтәм. Күренеп калырга тиеш. Бер булды, гастрольгә чыкмыйча калды Зөлфиянең. Менә внучкабыз Олы онык тугач. Менә моны яшерү, яшереп калдырырга ярамый. Чыннан да ул әйткән сүзе булды. Оныклап кайттык. Икенче көнне гастрольгә китәргә кирәк. Исем куштык. Без бит инде концертларны өчәр ай алдан эшлибез. Кем белгән инде, иртәгә без китәсе көнне баланы больницадан алып чыгарбыз, бала туар дип инде. Шушылай иттереп, бәй, больницадан алып кайттык та, исем куштырдык, икенче көнне китәргә. Болар, мин әйтәм, Җәвит, бу баланы карый алмыйлар, мин үтерсәң, үтер, теләсә нишлә, Җәвит, хоть бер тапкыр миңа можно, мин әйтәм, концертны или отменять итергә, мин әйтәм. Юк, алай димәде. Бармыйм, мин әйтәм. Болай диде, мин аны шулкадәр жәлләдем име. Җәвит, Мин ди үз балаларымны ди гастрольдә йөреп үскәннәрен күрмәдем. Чөнки 16 көннән чыгып китте гастрольгә, 16 көн. Шуңа күрә мин нишләтсәң дә нишләт, мин гастрольгә бу юлы бармыйм. Бармыйм ди. Еларсың. Мин шок. Шул җирендә генә күз яше чыга. Моның йөрәге тотты. Минем хәзер бит ни, баш мәйтәм, һәр концертны бит ничек куярга кирәк, һәр минутын уйлыйм, мәйтәм, тегеләр. И Аллам. Шуннан соң бер 10 минут сүзсез карап тордым мин моңа. Нинди була икән бу концерт дип. Шуннан соң яра мин әйтәм, но мин ишектән ничек чыгып киткәнемне, ничек шул беренче концерт буласы җиргә барып җиткәнемне хәтерләмим. Ну, концерт булды. Но минем анда ул кадәр дулкынлану, чөнки без беркайчан да ялгыз концерт куйган кешеләр түгел. Әмма дә ләкин бу гастрольдә где-то бер 7-8 концерты. Байтак булып алган әле, әйме? Әйе, без аны юмор кичәсе итеп, менә өчәр сәгать Зөлфиянең юклыгын шул бәби кайтты сүзе белән алкышлатсаң да тутыргансыңдыр ул концертның менә юклык вакытын, чөнки халык сөенгәндер сездә. Зифа, иң авыры, киләләр концертка, Зөлфияне күрергә, оек башлар бәйләп, анда име күчтәнәчләр белән. Концерт алдыннан әйтеп булмый бит. Концертның азагына чаклы көтеп утыралар бичара, концертта соңыннан гына кая соң Зөлфия дип миннән таптыра башлагач, менә шушы э, онык туды, беренче тапкыр гастрольгә чыкмыйча калды дип әйткәч кенә, кул чабып, алкышлап, хәлгә кереп, аңлап, бүләкләрне миңа Син өяләр. төянеп кайтып кердең инде өйгә. Валлахи. Җәвит Зөлфия, менә аерым бер вакытта да булмагансыз, хәзер инде бергәлектә булганда да бит, ай ул гастроль тормышлары, ой, ой ул яшьрәк вакытлары әле. Әлегесе инде хәзер инде теге утырган тормыш белән матур итеп тәгәрәп китеп барасыз, әйбәт тормышыгыз арбасы. Көнләшүләр, арага керергә тырышучылар да булмый калмагандыр бит, ә? Менә Җәвитне Зөлфия син көнләшкәнең булдымы? Беләсеңме, Зифа, мин андый чир белән гомумән чирләмим, мин бернәрсәдән дә көнләшә белмим, бер кешедән дә көнләшә белмим. Мин бәләкәйдән үк, менә теге кызда шундый сандалий бар, әни, миңа да алыйк әле дип урамнан кергәнем булмады. Шул күлмәк кирәк иде дигән. Мин һәрвакытта нәрсәнедер үзем булдырырга тырыштым. Ә Җәвит белән, әгәр дә мин көнләшкән булсам, без инде әллә кайчан үлешеп аерышып беткән булыр идек. Ишетелдеме берәр начар хәбәрләре? Менә кешеләрнең бит балаларын эзләп килә башладылар. Артистлар, эстрадада популяр кешеләр сез, йолдызлык күптән бара, Аллага шөкер сез. Юкмы андый? Хәтта арага Миңа кереп кадәр генә булган булмаса, без бит әле аерышып Бе, сиңа кадәр ничә яшь булган соң Җәвиткә? Шулай да. Миңа калса, болар икәү бергә туганнар кебек бит инде болар. Әйе, без бит мәктәп елларыннан бергә. Җәвиткә дә бирик әле бу сорауны, Җәвит. Ә син, Зөлфияне? Юк, көнләшмим. Ну, бер нәрсәсеннән генә көнләшәм. Беләсеңме нәрсәдән? Яшьлегеннән. Чөнки ул миннән 3 яшькә бәләкәй яшьрәк. Эх. Эх. Шунысы да булмаса, көнләшер әйбер булмас идеме? Бу чир башка теге э, баш авырттыра торган мәсьәләләр дә җитәрлек. Моның белән башны ватырга. Юк, менә хәзер, хәзер болай дисәк, әгәр дә менә э, бик суфый гына булып утыра ди инде бу. Зөлфиядән курка диләр Җәвитне ана. Шуңа күрә әйтми, әгәр дә хатыны бәйләнсә булмадымы? Әгәр әйтсәң син, миңа бәйләнгән кеше дә булмады, мин көнләшмәдем, юк, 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 юк дисәң дә берсе дә ышанмый. Э, Җәвит булган, яшьрәк чагы булган, кемнәрдер әзрәк кенә э, якынаю юлларын эзләгәннәр. Хатын-кыз инде, хатын-кыз безнең бит инде ул кайберләре бит инде чамалап карый булмасмы дип тә. Шундыйлар булганда бит әле җавабын да бирә белергә кирәк. Бөтенләй булмадылар дисәң, Җәвит бит инде бөтенләй хатын-кыз карамаслык җегетмени, шулаймы? Юк, яшьлек бит ул, яшь, ул бит өйләнгәнче йөргән кызлар. Син өйләнгәнче монда куйма. Кыз идеммени? Ә? Нишләп син Җәвиткә генә андый Сез сорау бирәсең? икәү, сез икәү, син нык бирәсең бер җавапны, юк Без кына. хәзер талашабыз, хәзер сугышабыз. Аңлашылды, булды, киттек бу тирәдән. Юк, юк, мин җавап бирәм. Җавап бир әле. Җавап бир. Чыннан да, ул яшьлек э, э, үзенчә матур чор. Әгәр дә инде э, кызлар белән йөрмәде дип әйтсә, бу Тукта әле, Җәвит, нигә шул торасың да яшьлекне кыстырасың? Нигә картлыкта хатын-кыз карамаслыксыңмы? Син бит әле әле дә карарлыксың. Юк, э, сүз дә юк. Ну, якын килмиләр чаты. Юк. Шушындый шаяру көлке белән барсын әле безнең тапшыру, чөнки гел җитди мәсьәлә, гел теге информацион мәгълүмат чараларын тыңлап кына халык туеп та китә. Сезне бит инде алар төрле халәттә күрәселәре килә. Менә әле дә шулай кызыгып карыйлар. Зифа, тагы бер сорау бирәр. Миңа бу сорау бик ошап бетмәде. Син нишләп әле мин ямьсезме? Мин кыекмы? Нишләп миңа егетләр карамаска тиешме? Җәвиткә генә бу сорауны бирдем. Яңадан сорау бирәм, Зөлфия. Менә миңа мин килешеп бетмим әле. Мин бит бүген 18 яшьлек җегетләрне караталар. Әстәгъфирулла. Әле минем артымнан 20 яшьлек җегетләр йөри, Зифа. Син беләсеңме шуны? Йөриләр үк. Әйе. Менә мин ничек түзәргә тиеш? Нишләп син җәвиткә бирмисең? Зөлфия, син аларга ничек э, җавап кайтарасың ул артыннан йөргән егетләргә? Взаимно. Тапшыруны алып барырлык халәттә бит инде. Дип утыралардыр инде тамашачылар. Э, сорау артаба нинди сорау булырга тиеш иде әле. Э, хөрмәтле дусларым, бар бит инде менә мин үземдә күргәнем бар, мактанып та әйтә алам, куркмыйм артык сүз дип инде, шул кадәр матур йортларда яшисез, шул кадәрле матур җиһазландырылган, зәвык белән зиннәтле бөтен әйберләр. Хәзер теге куркып утырмыйбыз инде, юклык вакытларын күп күргән кешеләр сез икегез дә. Э, име шул үскән вакытларда барысы да булган. Сәхнәгә дә йолдыз гына булып менеп басмагансыз, йолдыз эшләнер өчен күпме кытыршы юллар үтелгән. Бүгенге көнне бөтен яктан килгәнсез. Бакчада, Инстаграмда әле рәте белән суган, менә уңмаган хатын булсаң, уңганга әйләнеп була. Инстаграмда язылыгыз әле шул Җәвитнең э, ниенә, битенә, керегез әле, урысча әйтәм, страницасына. Зөлфияне мактап, аның миндә, эй, өч тиенлек суган үсте. Мин йолку белән мени аны. Бу салган, мин аңа яздым Инстаграмда, бу бит колхоз басуы, алдап төшергәнсең дип. Менә минем Зөлфия нинди суганнар үстерде дип инде. Аннан күрсәтә, менә бездә нинди чәчәкләр үсә, роза гөлләре. Бында өй кырында әллә нинди тармаклы матур инде Востокта үсә. Зөлфия үстерә, мин мактанам. Аллага шөкер. Менә мин чынлап та монысын әйтәм, бу бакчалар сезнең хозур хезмәтегез нәтиҗәсендә. Чынлап та Зөлфия карый, суын хет сибәсеңдер бит. Сибәм. Сибәсең. Без бөтен нәрсәне бергә эшлибез. Бергә эшлибез. Бергә эшлибез. Хәтта безнең дуслар да, беренче килгән кешеләр дә, сез берәр кеше тотасызмы әллә бакчада диләр. Юк, безнең өчен бу рәхәт. Бер генә әйбер әйтим ә, менә без менә теге сезне аерып булмый дип башта ук әйттең бит әле менә. Әйе. Чыннан да без бер кеше булып беткәнбез ахырсы. Кайчан да менә шулай машинада барабыз әй бит. Мин бер җырны җырлап җибәрәм дә, Җәвит әйтә, менә мин шуны эчтән әле җырлап барадыр инде. Я менә берәр сүз әйтәсе килә. Әй, өйдә менә берәр эш эшлибез менә, икәүләшеп кайнашабыз. Менә миңа кунак килгәндә мин бер кешене ярдәмгә чакырмыйм. Без миңа Җәвит җитте. Кырымда Җәвит булса, мин аны уже әйткәнче ул күз карашы белән шулай берне эшли ул. Менә шулай итә әле дип, менә миңа чит хатын-кыз булышырга килсә, зур кунаклар уздырыр, мин буталанып бетәм. Миңа мешать итә ул. Комачаулый гына ул. Ә без Җәвит белән рәхәтлән. Әй, кызлар, ирләрегез утырадыр инде, бу Җәвитне ник күрсәтәләр бүген дип. Ай, Аллам. Юк, менә бер кеше булып беткәнбез. Менә бакчада да шулай, бергә. Ул үз эшен эшли, мин үз эшемне эшлим. Бездә кушу юк, тегене эшлә, моны эшлә дип. Менә шулай Уже бер-беребезне сүзсез дә аңлыйбыз. Менә бер Һәм инде аш-су бүлмәсенә кердек. Мин беләм Зөлфиянең бик каты тәмле итеп ризыклар пешерергә яратканын. Җәвитнең нык яраткан ризыгы нәрсә? Бик теләгән вакытта Җәвитеңнең күңелен табасы килгәндә нәрсә пешереп утыртасың икән, Зөлфия? Менә беләсезме, дөресен генә әйткәндә, Җәвит ул, безнең әни дә шул ук сүзне әйтәдер. Менә нинди генә ризык пешерсәң дә, Җәвит бервакытта да кимчелек тапканы юк. Тәмне дип ашый белә ул. Тәмләп ашый да белә. Менә аңа карап, мин үзем ашамыйча да туярга мөмкин. Кабып та карамасаң да, аңа карап. Аның аша ул шундый тәмле итеп ашый белә. Менә Ул үзе бер профессия. Үзе бер ни, аны аңлатып бетереп булмый. Ул бер вакытта да ризыктан дегустатор. Бәләкәй малай да үзем ашаган. Без алып утырсак, без монда бер әйбер генә түгел, монда булырга тиеш суганы да, монда сарымсак, борыч, монда кәбестә, монда ни. Без һәм тәмләп менә ашыйбыз инде. Кухнядагы аш-су бүлмәсендәге иң яраткан ризыгың син үзең генә әзерли торган нинди? Суган кыздыра ул күкәй белән. Монда суган күп була инде. Бу күкәйле суган булып чыгамы, суганлы күкәй буламы? Суганлы күкәй ашарга ярата. Суган әзерләргә ярата Җәвит. Мин Бу Зөлфия кадәрле булмаса, мактагач. Зөлфия өйдә булмаса, мин ашарга пешермим дә. Мин чәй дә куеп Диваннан эчмим. кузгалмый да ул чәй дә эчми. Мин кайчан да шалтыратам. Син ашадыңмы әле димен. Я балаларга барсам, юк, ашамадым, сине көтәм. Кулерда чәй кипяток тора бит инде, шуннан чәй ясап эчми ул. Мин әйтәм, әтиегез ашамаган да, мин киттем. Бер грамм чәй дә эчмичә йөгерәм, кайтам. Чөнки мин кайтмасам ашамый ул. Кузгалмый да. Шундый матур менә вакыт йөгерә сәгать, шундый матур сорауларга җавапларыгыз да кызыклы. Эй, матур Җәвит белән Зөлфия әле дә матурлар. Килер инде бер заманны картлыклар, Алла бирса дип әйтергә кирәк. Ничек күз алдына китерә Җәвит Зөлфияне, Зөлфия Җәвит, гомумән картлыгыгызны ничек күз алдына китерәгез пар килеш? Менә мин, беләсезме, гел Җәвиткә дә әйтәм. Менә картайгач, менә ул бер 80 яшьләргә җиткәч, Алла бирсә бит. Менә минем бөтен бер нием, хыялым бар. Бер көнне Камал театрына барып, спектакль карап кайту. Бер көнне Тинчуринга барып, бер көнне филармониягә барып, бер концерт карап кайту, бер көнне оперный театрга барып, опера тыңлап кайту или балет карап кайту. Менә минем шундый бер хыялым бар. Менә бу бәхетле картлык дип әйтер идем мин. Җырыгыздагыча. Әйе. Менә минем шушылай аннан кайтып, тәмнәп утырып, чәйләр эчеп, тәмнәп теге үзем үләннәр белән ясап, менә шушылай иттереп, шушылай яши алсак иде дим. Карале. Җәвит ниләр уйлап утыра икән? Тигезлек белән картайсак ярар иде. Амин. Аннары Зөлфия бүген Коръән ашына барасы бар, Алла биргән булса, дип. Театрың торып торсын. Театр торып торсын. Менә Мин дә шулай. Менә без ул турыда сөйләшкәнебез дә бар. Чөнки без яшьнең, гомернең үткәнен сизмибез. Әмма дә без шуңа таба барабыз. Ул көн килсен, Алла биргән булса. Чөнки әле шул дәвердә менә шушы үзебез үстергән балаларның килеп хәл белеп, инде әле генә тәпи киткән бүген генә дөньяга аваз салган шушы оныкның әйме ул вакытта инде ничә яшьтә өйләнеп инде үзенең балалары булып, килеп өй тутырып, менә шушы балаларының, оныкларының шатлыгын күрергә насыйп булсын. Менә мин аннан кире шуны әйтәсем килә, менә мин үземнең әниемә бик зур рәхмәтле, менә әтиемә. Менә алар шундый безгә тәрбия биргәннәр, әй бит. Менә без кечкенәдән үк күреп үстек, менә ничек үзебезнең милли бәйрәмнәребезне бәйрәм иткәннәрен. Менә һәрвакытта гает бәйрәмнәренә без авылда бер-ике генә урында буладыр, тары ярмасы, берәр чиләк тары ярмасы килегә барып, көйләп, оннатып шуны Тәикмәк чиләге белән пешерәдер и әни. Гаеттән бабайлар кайтканда, чакырып кертеп, һәрбер кешене тәикмәк белән чәйләр эчерәдер и. Менә миндә шулай бер калган. Мин һәрвакыт гает бәйрәмнәрендә шушылай иттереп дусларны чакырам. Тәикмәк күп иттереп пешереп, күршеләргә кертеп бирәм, шушылай иттереп. Менә шушы әйберне мин үзем өчен генә түгел бит, миннән балаларым күрсен, шушыны дәвам иттерсеннәр дип Менә тәрбия. Менә Зөлфиянең шушы халәте, миңа калса, Җәвитне шул кадәрле алып бара, янәштән алга таба беләсезме нинди көннәргә. Боларның булмастыр Камалларда йөрергә, Тинчуриннарда йөрергә вакытлары. Чөнки мин инде хәзер бу кадәрле матурлыкны күреп, мин догаларда икәнен беләм Зөлфиянең. Мин уйлыймын, бара-бара Җәвит мулла Зөлфия остабикә булып китсә, Коръәннән Коръәнгә гастроль хәзер булып ук бетмәсә дә, шундый чынлап та матурлыкларга мөмкин, әле барып җитәргә мөмкин алар. Чөнки эчтәге ихласлык, эчтәге матурлык, тыштагы гүзәллек белән бер бөтен бәйләнештә яшисез. Шулай. Менә нинди матур кешеләр тагын да бер тапкыр кунакта булдылар. 101 тапкырлар тапшыруга чакырсаң да. Бик зур рәхмәт сезгә килгән өчен. Менә яңа елга кердек. Җырларыгыз аша, булыр чараларыгыз, концертларыгыз аша әйтеп калдырыр теләкләр. Туган тел безнең Башкортстанда да гөрли, Татарстанда да хәзер. Аллага шөкер. Әйдәгез, тамашачыларга. Теләкләр бер генә инде ул. Менә Ходаем Аллакаем, бу ел безнең эт елы. Эт елыга булуга карамастан, дусларыбыз белән дус яшәп, туганнарыбыз белән аралашып, тамашачылар белән һәрвакытта очрашып яшәргә язсын. Илебез тыныч булсын, муллыкта яшәсен һәрбер кеше. Тапкан малларының рәхәтен күреп, һәрбер кешенең гаиләсе тигез булсын, балалар сау-сәламәт булсын, бала хәсрәтләре беребез дә күрмәскә язсын, күрергә язмасын менә. Һәммәбезнең дә гаиләләребез исән-сау булсын. Безне балаларыбыз шатландырсын, оныкларыбыз куандырсын, эшләребез булып торсын, һәрвакытта да гастрольләр. Ул инде әйтә бит, Зифа, сорадың бит, менә яшь чакта гастрольләргә йөрү күңелле, олыгайгач инде ул, әмма дә ләкин әле без һаман да яшь. Әгәр дә үз яшеңне белмәсәң, кеше ул һәрвакытта да яшь күңелле. Без һаман да гастрольгә чыгасы килә, тамашачылар белән очрашасы килә. Һәм киләчәктә дә шулай булсын. Тамашачыларыбыз белән аралашып, очрашып, җырлашып, күңелле, матур шундый мәҗлесләрдә, шундый тантаналарда, шатлыклы мәшәкатьләрдә генә очрашулар насыйп булсын. Беләсезме, сезнең белән бүгенге күрешүдән нинди көч, гайрәт туплап утырам. Ни белән чагыштырырга икән сез теләкләр теләгәндә дип уйга калсам, эзләп таптым бугай иң матур бер мизгел, әйтем, ул яратып укыган китап була. Һәм аны су кебек эчәсең, ул китаптан аерыла алмый торасың. Битен бөкләп, икенче көнгә мәшәкатьләрең булганга ябып куяр өчен. Менә бүген шушы матурлыкны саклап, Туган телнең тапшыруында кунакта булдылар безнең яраткан Зөлфия, Җәвит Шакировлар. Әйе, дуслар, күзгә-күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы бүгенге үзенең эшенә нокта куя. Бергә булуларга шатбыз, диеп торыйк. Һәм сезгә дә, дусларыма да шундый теләктә каласым килә. Без бүген аралашкан кебек, вакытларның исәбен туктата алырлык аралашыр дуслар телим сезгә. Әлегә хушыгыз.